Габдулла Тукай таян Аллага. Эй бәхәле, эй кадерле, эй гөнаһсыз яшь бала. Рәхмәте бик киң аның, һәрдәм таян син Аллага. Я Ходай, күрсәт диген, ушбу җиһанда якты ул. Ул рәхимле. Әткәң әңкәңнән дә күп шәфкатьле ул. Саф әле күңелең синең, һич бер бозык уй кермәгән. Пак телең дә һич шараусыз сүзләр әйтеп күрмәгән. Пак җаның һәм пак тәнең, барлык вөҗүдең пак синең. Син фәрештә валчыгысың, йөзләрең ап-ак синең. Кыйл дуа, ихлас белән тезләндә кыйбла каршына. Бел аны, керсез күңелдән тугры юл барырга шуны. Эй бәхәле, эй кадерле, эй гөнаһсыз яшь бала. Рәхмәте бик киң аның, һәрдәм таян син Аллага.